Hünəri yönəliş biri avul balların tuğan yerlərinə tartу maqsadlarında Şalpı Tımıtıq Urmanı məktəblərinin 8-ci sinif oquşlarına Suqayış yanındağı mega firmaga ekskursiya iştirdiler. Bilgiçlər onlarına bugünkü zaman texnologiyaları, birdəgi iş şartları bilan tanıştırdılar. Şıraşuğa rayon, Agrasiylı Cəmqiyyəti, avul xo'jaligi ma'arif idarələri məşğulluğuzdagi texnikum yetakçiləri də keldi. Avul xo'jaligi xizmatkorlari kerak. Bugün bizning spetsialistlarimiz 70-80-100 ming zarplata alırlar. Sayıl savuşçular 50-60 ming zarplata alırlar bugünkü kunda. Ondan da kapşık ko'tarib, gerisi arasında birisi yok. Bütün ev şiksizda, tufli bilen, tabışkı bilen yeriga bo'la, rahatlanib ishlariga bo'la. Bana göre bütün umaylıklar da var. Bana göre sizge bana gerek avul bağları bütünlüğünde kıvrak şu avul xo'jaligi yönelişi boyunca okuraya gerek. Tımıtıq məktəbində okudum. Özümüzün tuğan yaklarda mən işə girdim komplekska. İş bir işi ko'ngilli menda ish o'rinlari ko'p, yoshlarga ko'p развиваться etishga возможностьlar var. Kompleksta bosh vrach bo'lib ishladim. 2 oy, shundan so'ng meni mayda ishlarlar upravляющий ettirib. Bugungi kunda shu kompleksda upravляющий bo'lib ishlayman. Bizda bir rahat zarplata var. İşlərə mümkünçiliklər ko'p, yosh bitsalar, ketsalar, shu daybat bo'lar. Biz kompleks ochilganda yoshlarni jiyarga tirishdik. Bizning kompleksda başti 30% yoshlar. Avul balası üçün bunday işlər yot түгел. Көбісі үйде әти-әнисінің қол арасына кіріп үсә. Маллар асырайбыз. Шулай өзінің де бәләкәй бұзаулар бар, үгізлер, сыйырлар, таналар. Бұлай ярдәм итәсеңме үйде әнеңнәргә? Кич ерте тұрып. Ниләр эшлисең? Үйде халық булса, сыйыр гына сауын, үйде халық булмаса, бүтән әйбер үземә генә кала. 4 баш сыйыр асрыйбыз. Biz аларны бик нык карыйбыз, үстерәбез. Син ярдәм итәсеңме? Нәрсәдәр эшлисең менә? Асларны алам, сулар эчерәм. Бұлай яшыймысың үзеңә? Бұлай үзең авылда калырга теләмисеңме эшкә? Авылда калырга телим. Без мәктәптә укыган вакытта мәктәпләрдә ОППТ дигән дәрес бар иде. Общественно полезный труд проводительный. Нашул дәресләрдә безне фермаларга да йөрттеләр. Без бозауларда карадык, сыерларда савыкта карадык, тормышка өйрәндек. Хәзер балалар тормыштан ерак булмасын өчен, балаларга да шушындый дәресләр кертсә, бик әйбәт булыр. Мәгариф идарәсе җитәкчесе Зөлфия Гыйлаҗева белдергәнчә, Шалпы Урман Тымытық һәм Азнакайның беренче мәктәбендә агрокласслар ачылган, анда барлыгы 105 бала укый. Агрокласска итеп алдык инде үзебезнең 8-нче класс укучыларын инде. Һәм ветеринарный академияның укытучылары, аграрный институт укытучылары безгә инде зом аша лекциялар укыйлар. Һәм яңадан инде айга бер тапкыр практик занятиялар уздыралар. Практик занятиягә барабыз инде беренче мәктәпкә Азнакай шәһәренә. Һәм балалар бик теләп йөриләр, бик теләп көтеп торалар бу ниләрне, дәресләрне. Атна саен четверг шушындый корылган безнең агрокласс көне дип.